И туганнар, сезнең белән җиңел, онытыла барлык кайгылар. Сезнең белән үткән һәр бер минут истәлекләр булып калырлар. Туганнарым, сезгә булган хисне язып кына булмый аңлатып. Һәр вакытта шулай тату яшик, күгәрченнәр кебек гөрләшеп. Нәсел җибебезне өзеп куймыйк, суынмасын безнең аралар. Нәсел агачыбыз гөрләп үссен. Туып турсын назлы балалар. Нинди генә җилләр иссәләр дә, башны имик, алга барыйк без. Нинди генә чоклар булсалар да, саф күңелле булып калыйк без. Шигырьләрем минем тарала, дусларга, туганнарга, укырлар, искә алырлар, мине сагынган чакта. Шигырьләр бит алар җан азыгы, шигырьләр тумый юктан. Алар туа әрнүләрдән, йөрәк тулган чакта, сагыштан. Бар бәхетне күрә белик, бер-беребезне саклык, югалтмыйк. Туганнарча яшәп калыйк, юк барга күз чылатмыйк. Сабыр булыйк, туганнар, юк барга җанны кыймыйк. Минем әйткән бу сүзләрнең кирәге чыгар, кулак салыйк. Оныта алмам сезне гомрем буе, bir тугандай якын дусларым. Явыз язмыш айырса да, сезгә калсын шушы җырларым. Сез сорамагыз, мин әйтмәмен, ничек чыдыйсың диеп. Бер йөрәккә мең кайгыны ничек сыйдырдың диеп. Мин халкымның бер тамчысы, күңелләр тапланмасын, кешеләрнең саф җаннарын явызлык капламасын. Гомер бакый табигатьтә үзгәрешләр булачак, җаннар гына күккә очып, мәңге яшәп калачак. Күз яшьләре кешеләрне елата икән җирдән. Кем изгелек, кем яманлык эшләп китә бу җирдән. Кайгылардан, әрнүләрдән күңелем кырылмаса, барысында онытыр идем, йөрәгем ярылмаса. Күңелемнән моңнар тамды, инде хәзер күрмимен. Бу дөньяда иң бәхетсезе, иң ялгызы миндер дим. Прибельский сельсовет благодарит вас за сохранение и приумножение литературного богатства села Прибельский. Ценим вас как самобытного талантливого поэта. Поздравляем с выходом сборника авторских стихов «Тормыш сукмаклары» и в связи с предстоящим 85-летием. Желаем... Татар халқының білім, мәдениетін үстіруде, ғұрып-ғадәтлерін шоқлап қалуға башқарған жұмыстары үшін Башқұртстан татарлар конгресі сізге рахметін білдіреді. Татарлар конгресі башқарма комитеті рейсі біздің Башқұртстан парламенті депутаты Жофер Ақсанұлы Хакимов. Yes,
Senin kalbinde şükür ite yaşayın Baylığını sevdim yaşa Gider baylık verir aylık Giser olsak mutlağıma Giser de huzur baylık Рәхмәт барыгызга да Рифабыйны хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Менә Рифабыйның да бу ничә еллык эш нәтиҗәсе. Ул зур хезмәт. Шуның өчен бу Рифабый бик зур көч салгансың. Син бик көчле кеше. Менә беләбез барыбыз да Рифабыйны шулай бит, ул бик көчле рухлы кеше. Менә матур бәйрәмне оештыругыз өчен барыгызга зур итеп рәхмәт. Bütün матур сүзләрне әйтеп үттеләр инде. Рифабый сезгә шуны әйтәсем килә. Авылыбыздан нинди матур шагыйрь яшәгән, ә без ничә ел яшәткәнне белмәгәнбез. Сезгә зур рәхмәт. Илһам шишмәләргә синмәсен, суйыкмасын. Үкенүләр, әйтелмичә калган сүзләрем, бер җавапсыз калган сорауларым. Озак кына яшәр кебек идек, барып чыкмады шул юраларым. Uyuşturucu kişilerge girdik, avul halkına çok rahmetlerimizi bildiririz. İcadi kişiler gelgen konaklarga zor rahmet. Sizlersiz hayırlı iş, hürmetli avuldaşlar. Mana bugün Гадигина günümüz şuşunday ruhi azıqqa boy bolgan matur görkəm üstünlər ortunda uçraştırdı, kavuşturdu. Bizge şuşun aralashırga mümkünçilik berdi. Sizge zor itip rahmet. Endi Rifabıga kelgende bizning orada şuşunday qavli qalamin tebratuvchi, matur shi'rlar ijod etuvchi kishi borlig'ini biz uyg'onib yashaymiz. Bizning avulımızın bu ulu şahisi. Ona zo'r etib rahmat. Ijodiy o'ngishlar, sog'lik, salomatlik, shunday ilhomimiz bir vaqtda da so'nmasin, so'rinmasin. Ham xalqimizning ko'nglin ko'rib, ona ilhom ustab sizning shirinlaringizga shodlanib, quvonib, arisharga Xudoy nasib etsin. Sözünün geçiyormasında indi. Yakınlaşıp gelen 8. Mart bayramı bilen hatırınızlar sizler için ko'nglimdan qo'ygan qutlayım. Sizga ishingizda, turmushingizda, oilangizda, kelajak umringizda zo'r o'ngishlar, salomatlik, sog'lik, muhabbat tashlamasin sizlar. Üstelleringiz her vaqt tugarak, ko'nglingiz muborak bo'lsin. Xizmatingiz ijodiy ham xizmatingiz kishilikka baxt keltirsin.